Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Исәнмесез? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. 18-нче Татар җыры фестиваленең матбугат очрашуында сезне сәламләүебезгә без бик шатбыз. Менә инде 18 ел дәвамында татар җырына карата тамашачының фикере кызыксынуы сүрелми һәм без беләбез, бу сезнең тырыш хезмәтегезнең нәтиҗәсе һәм безнең компания исеменнән, Татар медиа группасы исеменнән, Барс медиа компаниясе исеменнән моның өчен сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Әйдәгез, хөрмәтле журналистлар, мин сезне спикерлар белән таныштырып узыйм. Гәрәев Марат Мәүлетулла, сез инде аны барыгыз да беләсез, Барс медиа Татар медиа группасының президенты. Гәрәева Динә Марат кызы, Татар радиосы радиостанциялар шелтәре җитәкчесе. Скалазубов Максим Геннадьевич, ул безнең режиссер, 18-нче Татар җыры фестиваленең баш режиссеры, педагогия фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясының мәгариф отличнигы, шәрм сәнгать үзәгенең директоры. Күрүгечә регалиялары бик күп, шуңа да туктыйк. Сафарова Гөлназ Минназин кызы, Татарстанның атказанган артисты һәм сезнең инде белүегезчә 18-нче Татар җыры фестиваленең алып баручысы һәм быел ул нәкъ менә аның сценаристы да булып тора. Садыров Айваз Хәмбәлулы, Татар радиосы радиостанциялар шелтәренең баш мөхәррире һәм шулай ук Татар җыры фестиваленең алып баручысы. Калимуллина Алсу Мидхәт кызы, Барс медиа Татар медиа группасының концерт агентлыгы җитәкчесе. Кадырова Лилия Дамир кызы, ул мин, Татмустава телеканалының баш мөхәррире һәм Татар җыры фестиваленең пиар белгече булам. Бәдретдинова Алинә Насыр кызы, Татар җыры фестиваленең алыштыргысыз инде соңгы елларда дизайнеры. Төхвәтуллин Ришат Айратулы, 18-нче Татар җыры фестивале лауреаты. Нәгыймова Эльмира Рафаэль кызы, 18-нче Татар җыры эстрада фестивале лауреаты. Һәм Тимаев Фирдус Фәрит улы, 18-нче Татар җыры фестивале номинанты һәм автор башкаручы. Әйдәгез, бүгенге пресс-конференцияны ачып җибәрер өчен сүзне Динә Маратовна сезгә бирик. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле журналистлар. Сезгә билгеле булганча, быел Татар җыры фестивале 18-нче тапкыр уздырылачак, димәк, фестивальгә 18 яшь дигән сүз. 18 яшь нәрсә ул? Ул яшьлекнең иң гүзәл вакыты. Шушы 18 елда фестиваль белән бергә тулы бер буын үсте. Һәм әлеге буын татар җырының, татар сәнгатенең матурлыгын шушы еллар дәвамында һәр яклап күрә алды. Үткәнен белмичә, киләчәккә барып булмыйды безнең татар халкы. Һәм бүген татар теле турында сорау туган заманда без барлык скептикларга туган тел иң беренче чиратта гаиләдән башлана дип ышандырып әйтә алабыз. Бүген туган телдә очрашырга, эшләргә мөмкинлек тудырылган мөмкинлек бар. Моның шулай булуын радиостанция һәм телевидениенең югары рейтинглары без оештыра торган татарча концертларның аншлаг белән узуы моны тагын бер тапкыр исбатлый. Шулай ук без туган телдәге рекламаны иң яхшы да яхшы эшләвен һәм эффектив булуын әйтә алабыз. Әгәр проект сыйфатлы дәрәҗәдә икән, аның нинди телдә булуы артык зур роль уйнамый да. Бүген Татар җыры проекты һәр яктан да кызыктыргыч бренд. Иң куандырганы ул 18 ел дәвамында безнең туган телдә. Без үзебезнең халыкка дөнья күләм фестивальләрдән калышмый торган зур затлы тамаша күрсәтә алабыз һәм күрсәтәбез дә. Рәхмәт. Рәхмәт, Динә Маратовна. Әйдәгез, хәзер режиссерның фикерен белик. Максим Геннадьевич, слово предоставляется вам. Познакомьте, что нового ждать от 18-го фестиваля. Добрый день, уважаемые коллеги, журналисты. Здравствуйте. Наш фестиваль в этом году особый. Ему 18 лет. 18 лет – это период совершеннолетия, когда то, что родилось 18 лет назад, выходит в новую жизнь. И поэтому, когда мы начинали подготовку к этому фестивалю, всей командой думали,
рассуждали, чему же будет посвящен этот фестиваль, а он будет посвящен совершеннолетию и определенной перезагрузке. Это перезагрузка в контенте, перезагрузка в оформлении. Я думаю, что вы обратили сегодня внимание, что мы сидим несколько на ином фоне, нежели обычно пресс-конференции проходили. В этом году будет презентация нового бренда фестиваля «Татар-Жиры». Переосмысление того, что пройдено за 18 лет, а за 18 лет сделано немало. Фестиваль – это прежде всего люди. Люди, которые делают этот фестиваль, люди, которые участвуют в нем, и люди, которые приходят. Это наши зрители. И задача этого года, как, наверное, каждого фестиваля, который шествует по нашей республике уже многие годы, обратить внимание на людей, которые поют любимые песни на сцене, вспомнить людей, которые безвременно ушли, но творчество которых оставило неизгладимый след в наших сердцах, в наших душах. О них мы тоже вспомним на фестивале 16 декабря. Фестиваль, посвященный людям, которые приходят послушать свои любимые песни. Конечно, мы постараемся сделать так, чтобы эта перезагрузка осталась не только в наших головах, но и в ваших сердцах, в ваших душах. Мы надеемся, что вы увидите новые подходы к реализации нашего фестиваля. Он обещает быть интересным, с новыми технологиями, с новыми световыми решениями, с новыми номерами, которые будут исполнять наши любимые исполнители. И мы надеемся, что этот 18-й фестиваль даст старт определенному новому взрослому периоду жизни фестиваля «Татар-Жиры». И уже 19-й год подряд зрители будут ожидать декабря, когда встретятся со своими любимыми артистами и услышат свои любимые песни. Спасибо огромное. Хәзер сүзне менә инде 12-нче тапкыр Татар-Жиры фестивален алып барырга әзерләнүче һәм аңа сценарий язучы Гөлназ Сәфәровага бирәсем килә. Гөлназ, рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көн, коллегалар. Добрый день, уважаемые коллеги, журналисты. Я буду говорить на татарском, если возникнут вопросы, можем перейти на русский язык. Татар-Жиры фестиваль турында менә әле генә Лилия әйтте, мин 12-нче тапкыр алып барачакмын быел дип. Әле ул мин фестивальне алып барырга килгәнче үк ничә ел барадыр инде. Быел ул 18-нче тапкыр узачак. Димәк, фестивальнең зур бер тарихы, үзенең стиле, үзенең форматы бар дигән сүз. Ләкин менә игътибар иттегез микән, соңгы арада халык тамашачы тарафынан дип әйтик, ниндидер драйв җитми башлады. Шул журналистлар сезнең тарафыгыздан да. Элегрәк фестиваль үткәч, мәсәлән, яза башлар үзләренең эмоцияләрен, һәрбер кеше нәрсә кичергән, ничек күргән, барысында менә шул драйв белән, әйме? Хәзер ничектер барысы сүрелә төште, Татар-Жиры фестивале үтте, әйе ул затлы, әйе ул югары дәрәҗәдә үтте. Ләкин менә бу ниндидер беренчел дип әйтик, эмоцияләр Алар кайдыр юкка чыкты. Хәтерсезме, без ничек көтеп аладыр? Ягъни Татар-Жиры килә дип, менә ул иштә бар иде, безнең барыбызның да бар иде. Менә без быел әлеге фестивальне дер селкетеп алырга телибез. Әлеге эмоцияләрне кайтарырга телибез. Чөнки кешене менә шушы эмоциялар яшәтә. Кеше бит ул бөтен нәрсәгә дә ияләшә. Шул зур экранга да, шул кыйбатлы сәхнәгә да, шул бик кыйммәтле костюмнарга да, һәм ничектер теге бер төрлерәк була кебек тоела башлый. Ләкин юк. Без быел Алла берсә, мин без дип әйтәм, үзебезнең исемнән, оештыручылар исеменнән, Барс Медиа Татар медиа группасы исеменнән кискен бурылыш ясарга әзерләнәбез. Ул бурылыш нәрсәдә чагылачак, нинди булачак, күрерсез. Әзер булыгыз диясем килә. Ләкин эмоцияләр булачак, шулап та эмоцияләр. Тагын сценарий авторы буларак шуны әйтә алам. Безнең максатыбыз, без алып баручыларның максаты, сценаристның максаты, ул шушы залдагы киеренкелекне битереп, халыкны менә шушы чын, халыкка чын Татар-Жиры бәйрәмен күрсәтү. Монда режиссурада, монда алып баруда, монда бөтен нәрсә керә әлеге составка дип әйтик. Һәм шулай ук тагын бер үзгәрешне әйтә алабыз. Узган еллар белән чагыштырганда, мәсәлән, без кайбер кимчелекләрне алырга тырыштык. Кутлаучылар, тәбрикләүчеләр саны азрак булачак. Бу инде кешенең теге ялыктырмас өчен үзебезнең фестивальнең динамикасын саклар өчен. Чөнки чынлап та динамика ул шулай ук эмоцияның бер кисәге дип әйтик. Эмоция, драйв, динамика, без
яңа баштан башларга әзербез. Үзебезнең быелгы девизыбыздагы кебек татар җыры барысы да яңадан башлана. Минем хәтта эмоциялар күрәсем микрофоннар селкенеп китә. Рәхмәт. Эмоцияларга, хисләргә байчыгышың өчен Гөлназ. Хәзер сүзне татар җырының шулай ук алып баручысы, Татар радиосы радиостанциялар шелтәренең баш мөхәррире Айваз Хәмбәровна бирәсем килә. Айваз, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле журналистлар, добрый день, уважаемые коллеги. Инде Гөлназга һәрвакыт драйв җитми, һәрвакыт эмоциялар кирәк, хәтта кай вакытта мин теге өлгерермен микән аның драйвлары артыннан дип куркып куям, ләкин тырышам булса кирәк. 6 ел алып барам әлеге фестивальне һәм бүген шушы сөйләвемдә азмы күпме алып баручы буларак һәм Татар радиосының баш мөхәррире буларак та фикерләремне җиткерермен. 6 ел алып барсам да дулкынлану бер дә кимеми дип әйтергә кирәк. Һәр елны шушы сәхнәгә, пирамида сәхнәсенә чыгып алдыннан бер төсле чиркану, бер төсле дулкынлану хисе кичерәм, ләкин ул фестиваль барышында эреп юкка чыга, Гөлназның драйвы белән кирип китәм дә уңышлы гына узып китә безнең фестиваль. Инде әзерләнүгә килгәндә, ул чынында елның нәтиҗәләре ясау бу очракта хәтта Гөлназ да минем белән килешер, мин үзем дә шушы фестивальгә 2 ел сценарий яздым. Без алып баручылар, сценаристлар гомумән ел башыннан ук, концерт сезоны башыннан ук әзерлекне алып барабыз, чөнки эстрадада барган яңалыкларны, тенденцияларны күзәтеп барырга кирәк, кычкырып торучы яңалыкларны истә тотырга кирәк. Эстрадага килеп кергән җырчыларның исемнәрен һәм аларның характерларын, сыйфатларын билгеләп узырга кирәк. Чөнки сценарий язганда, аларны игълан иткәндә, бәлки төреп куйганда бу бик кирәк мөһим факторларның берсе булырга мөмкин. Инде Татар радиосы да әлеге фестивальнең оештыручыларының берсе буларак, шулай ук әзерлекне ел башыннан ук башлый, чөнки аңларга кирәк, татар җырында, татар җыры сәхнәсендә елның иңнәре генә чыгыш ясый, тамашачы тарафыннан кабул ителгән җырлар, клиплар, җырчылар гына сәхнәгә чыга. Шуңа күрә әлбәттә инде бу эш бездә радиостанциядә ел башыннан алып барыла. Иң беренче чиратта безгә халык фикере мөһим, хит-парадка кергән җырлар, күп соралган җырлар. Без хәтта махсус җыр сорый торган программаларда исәп алып барабыз. Ел дәвамында кайсы җырчының нинди җыры күбрәк соралган. Һәм әлбәттә инде татар җыры сәхнәсенә чыгачак җырчыларны билгеләгәндә бу исәп-хисаплар әлбәттә беренче урында тора. Шулай Татар радиосының редакциясына билгеле булганча, күптән түгел безнең хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннәганов килеп узды. Шулай безнең редакциягә үз бәясен, безнең радиостанциягә, безнең эшчәнлеккә һәм гомумән компаниягә үз бәясен бирде. Әлеге визиттан соң сүздә юк, бездә җаваплылык тагы да артты һәм гомумән бүгенге көндәге татар теле вазгыятен исәпкә алсак, тирәннән уйлап карасак, нәкъ татар радиостанциялары, татар телеканаллары, гәҗит журналлары, концертлар һәм әлбәттә инде безнең татар җыры фестивале кайгыртырга тиеш та аның киләчәген. Һәм шул юнәлеш буенча без барабыз дигән фикердә торам. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Айваз. Хәзер Барс Медиа Татар медиа группасының концерт агентлыгы җитәкчесе Алсуга сүзне бирәсе килә. Алсу, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле спикерлар, хөрмәтле журналистлар. Беренче чиратта сезгә барыгызга да зур рәхмәтне белдерәсем килә. Чөнки безнең фестивальгә ничә ел тамашачының кызыксынуы сүрелми һәм монда инде һичшиксез сезнең ролегез зур. Сез безне яктыртасыз, сез безнең турында язасыз һәм шуңа күрә без һәрвакыт тамашачыга кызыклы. Шулай ук безгә финанс ярдәм итә торган партнерларыбыз да әйтмичә булмый. Беренче чиратта ул Татнефть компаниясе ул татар сәнгатенә битараф түгел һәм күп еллар дәвамында ул безнең фестиваль безнең партнерлык булып тора. Һәм инде белгәнебезчә Татнефть компаниясенең безнең фестивальгә генә түгел, республикага да керткән өлеше, күрсәткән эшләре бик зур. Шулай ук инде икенче ел безнең белән безнең генераль агропартнерыбыз Ангросила авыл хуҗалыгы холдингына рәхмәтебезне белдерәбез. Без аларда да татар җырына игътибар, татар җырына гашыйк итүебез белән бик шатбыз. Һәм быел гына безгә кушылган Египет партнерыбыз, Египеттан Амваль һәм Амаль консалтинг компаниясенә рәхмәтебез. Һәм инде барлык безнең партнерларыбызга.
партнерлар булмаса, безнең 18 ел дәвамында Татар җыры фестивале чәчәк атмас иде, аларның ярдәме әлбәттә һичшиксез зур. Һәм дә инде матур традиция буенча безнең татар җыры эстрада елына йомгак ясый һәм 25 номинациядә быел да иң яхшы башкаручылар бүләкләнәчәк. Сезнең алдыгызда безнең традицион алтын бар сыннары быел шулай 25 алтын бар сыны бүләкләнәчәк һәм елдагыча без алтын бар сыннарын Алмаз холдинг компаниясында заказ иттереп, алар безгә аны әзерләп алып киләләр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әйемне усыннарны сез хәзер күрә аласыз. Һәм телеканалның баш мөхәррире буларак шулай ук телеканалның роле һәм фестивальнең кайда ничек әгәр пирамидага бармасаң күрер була икәнен сезгә сөйләп үтәсем килә. Барс Медиа Татар медиа группасының эшчәнлеге туган телне саклау, аны популярлаштыру максаты белән эшләвен без инде беренче генә тапкыр әйтмибез. Һәм татар җыры Татмостовы премиялар вакытында күрсәткән югары рейтинглар һәм әлеге эшчәнлекнең юкка түгеллеген раслый, чөнки менә татар җырының туры трансляция вакытында һәм Татмостовы премияларының туры трансляция вакытында безне җир шарының төрле почмакларыннан 1,5 миллион якын тамашачы күзәтә. Һәм алай гына да түгел, әлеге проектлар узгачтын ай дәвамында төрле җир шарының төрле почмаклардан безнең милләттәшләр яшәгән төрле почмаклардан безгә рәхмәт хатлары ява. Татар җырының икенче көне инде редакциядә утырып булмый, телефон шартлы янда ул көне. Амалар тамашачы җаны тамашачы үзенең фикерен белдереп тора, киңәшләрен бирә. Кайвакыт мактый, кайвакыт тәнкыйтьли. Без моның өчен тамашачының реакциясе булуы өчен билгеле бик бәхетлебез. Һәм төрле төбәкләрдән килгән тамашачылар Россиянең төрле төбәкләреннән, гомумән җир шарының төрле төбәкләреннән, чит илләрдән килгән кунаклар шулай ук фестиваль өчен инде гадәти хәлгә әйләнде. Телеканал инде гадәттәгечә татар җыры белән бер дулкында ел дәвамында без лаеклы татар җырына лаеклы булырдай барлык номинантларны күрсәтәбез, яңа йолдызлар ачабыз. Аларны пропагандалауда миңа калса телеканалның үзегез беләсез хәзер ресурсы зур. Иҗади яктан гына түгел, гомумән техник яктан да телеканалны камилләштерергә телибез. Игътибар иткән булсагыз, без 1 сентябрьдән HD форматта, яңа форматта эшли башладык. Һәм гомумән президент килеп киткәннән соң югары тагын да яхшырак видео контент эшләү нияте безне тагын да яндыра башлады әлеге уй. Һәм әле кайчандыр зур хыял гына булып яшәгән проектлар хәзер инде реализацияләшү этабында тора һәм без моңа әлбәттә шиксез шатбыз. Һәм бу хакта әле сөйләшергә мөмкин булыр иде, ләкин безнең татар халкында әйтер сүзен көмеш булса да дәшми калуың алтын дигән момент бар имеш. Шуңа күрә без әле бу хакта сөйләшербез. Һәм уңышны куркытмас өчен шуны гына әйтәсем килә, әйтәгез, 16 сентябрьдә барлык татар җырына каршы тамашачыны, 16 декабрьдә татар җырына каршы барлык тамашачыны без пирамида концертлар залында көтеп калабыз. Әлеге залдагы эмоцияларны бер нәрсә белән дә алыштырып булмый. Һәм TMTV телеканалы шулай ук әлеге эштә бик үзенең эшен башкара һәм без видео контент өчен гадәттәгечә җавап тотабыз һәм быел да сынатмабыз дип уйлыйм. Һәм пирамида залына эләгә алмаган барлык тамашачыларны Татмостовы экраннары каршына чакырып калабыз. Эксклюзив шартларда Кабат татар җырын бары тик безнең телеканал гына трансляцияләячәк һәм без сезгә әлеге фестивальне һәр яклап барлык матурлыгын күрсәтергә тырышачакбыз. Шуңа күрә 16 декабрь көнне әйдәгез бергә булыйк. Рәхмәт. Шулай ук менә соңгы елларда бәлки кайбер журналистларга иң кызыклы кешеләрнең берсен хәзер тәкъдим итәмдер. Ул фестивальнең дизайнеры Алина Бәдретдинова. Алина, рәхим ит. Сиңа сүз. Сезгә сүз. Спасибо за Прежде всего я хочу поблагодарить компанию Барс Медиа за оказанное доверие и выбор моей кандидатуры. Я надеюсь, что это большая площадка для реализации взрывных идей, за возможность попробовать, переодеть, украсить этот фестиваль.
Может быть, сразу вопросы, чтобы я уже поподробнее. Ярар алайсан сорауларга соңра күчербез. Барлык кызыклы сорауларыгызны сез Алинәгә бирә алырсыз. Хәзер сезнең игътибарыгызга Татар җыры фестиваленең лауреаты, популяр җырчы Төхфәтуллин Ришат Айратовны тәкъдим итәсем килә һәм сезгә сүз бирәсем килә. Рәхим итегез. Хәерле көн исәнмесез, барчагызга да. Бик шатмын. Быелны беренче тапкыр мин барысында катнашам. Моныңча бергә катнашканым булмады. Бары тик телевизордан, әтияни сөйләү буенча гына ничек узганын Instagram аша, гомумән интернет шикләре аша гына беләм. Быелны мин татар җырында Зәңгәр күзләр дигән җырны тәкъдим итәм. Оештыручылар белән бергә шушы җырга башкарырга дип шундый фикергә килдек. Һәм инде бу җырның авторлары Зөлфәт Вәлиуллин һәм Исән Минәхмәтова, булар инде яшь композиторлар, шагыйрьләр дип әйтик. Аларда мин гомумән күрәм безнең татарчаның киләчәген һәм күп җырлар алар иҗаттыр дип уйлыйм. Гомумән татар җыры проекты минемчә безнең халыкның бөтен гореф-гадәтләрен, халыкның традицияларын үсештә зур көч куйган проекттыр дип саныйм. Һәм гомумән быелны әйтүебезчә мин катнашканым булмады. Шушынлы безнең шушы эштә минем дә катнашуым соралгач, мин әлбәттә ризалаштым һәм быелны катнашып барырга булдым. Һәм инде менә җырчылар арасында шушындай сүз йөри. Гомумән миңа да әйтүчеләр булды. Без Европадан әйтик Америкага карата безнең татар җыр сәнгате күпкә инде артта калган дигән сүз. Мин моның белән беренчедә килешәлмим, чөнки әлбәттә бәлки аппаратура яклап безнең татар сәнгате арттарак калгандыр. Бу күп нәрсәгә бәйле, аның турында сөйлисем килми. Ләкин безнең татар халкының шундый барыгызга белүчә моңы бар, халыкның үзенең почеркы бар һәм инде моны бернинди дә Америка җырчылары, гомумән чит илдәге җырчылар башкара алмый безнеңчә. Гомумән безнең Россия җырчылары, Америка, әйтик, чит ил җырларын алардан да матурак итеп башкардылар. Аны сез күрә беләсез, ишетә беләсез. Ләкин киресенчә алар безнең җырларны, гомумән татар җырларын җиренә җиткереп бер генә дә артист әле җырлый. Әлбәттә, бүгенге заманда шау-шу аппаратура белән бәйле замана китте. Шуны әйтәсем килә, менә концертлардан күп кенә шушындай сорау килә миңа, Ришат, микрофонсыз бер җырлап гомумән акапельный гына түгел, микрофонсыз гомумән. 1000 сал һәм шул вакытта шушы җырны җырлаганнан соң шушындай фикер туа. Безнең тамашачыга әлендә аппаратура да кирәк түгел икән дип. Гомумән татар җыры проектына минем әйтәсем килә. Ул чит илдәге иң затлы залларда, әйтик булсын Американың иң үзәгендә булсын, бөтен җир шарының үзәгендә иң затлы залда татар җыры концерты уздырыла тиеш. Һәм без җырчылар моңарда иң беренче вакытта уйланырга тиешбез һәм моның өстендә эшләргә тиешбез әлбәттә. Шушыны мин телим, әлбәттә сезгә быел инде татар җырында катнашып барыбыз. Алла бирсә, менә бик күп сүзләр әйтелде. Кисәк кенә борып, безнең татар җыры дигән сүзне Америка шоу бизнесы белән томаска дигән. Теләктә калам, чөнки безнең халыкка булган хасмың берсендә дә юк, һәм аны без сезнең белән бергә беркайчан да онытырга тиеш түгелбез. Ни өчен? Чөнки без буларны онытсак, без үзебезнең халыкта шундай әйтем бар, үзенең гореф-гадәтләрен югалткан халык ул юл тузанына әйләнгән тузан дип әйтәсе кала. Шуңа күрә шушындай хәл булмасын өчен без сезнең белән барыбыз да шушы үзебезнең гореф-гадәтләребезне югалтырга тиеш түгелбез. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт фикерләрегез өчен, Ришат. Дәвам итик һәм хәзер сүзне Эльмира Нагимова бирәсе килә. Эльмира безнең шулай ук автор башкаручы һәм татар җыры фестиваленең лауреаты. Хәерле көн, исәнмесез, барчагызга. Быел инде мин тәүге тапкыр шундый зур чараның
пресс-конференциясында катнашам һәм бик шатмын. Беренче тапкыр мин татар җыры сәхнәсендә 2012 елда чыгыш ясадым. Һәм инде әйтеп китәсем килә, фестиваль тамашачылар гына түгел, без җырчыларны да һәр чак шаккаттырып тора. Беренче тапкыр миңа оештыручылар шалтыраткач, син татар җыры фестивалендә тимер аякта чыгыш ясаячаксың дип, мин шок хәлендә калдым. Мин гомумән беренче тапкыр татар җыры фестивалендә ул үзе бер зур дулкынландыргыч бит инде. Тимер аякта мин гомумән татар җырына хәтле бер дә басканым да булмады. Ул миңа икеләтә зур җавап таләп итте. Аллага шөкер, ярып чыктым. Субханалла, оештыручыларга рәхмәтлемен, шундый матур миңа номер ясаганнары өчен. Узган елда мин автор башкаручы номинациясында җиңдем. Минем бик хыялланып көтеп алган номинация иде инде. Шуңа күрә бик хисләнеп, бу ел мин бик күп җырлар иҗат иттем. Һәм инде шушы җырлар арасында әткәемнең Бәләкәй кызы дигән җыр тудырдым. Һәм инде шушы җыр нәкъ менә номинантлар арасына килеп керде. Һәм әйтеп китәсем килә, шушы җырның уңышы шунда ки, TMTV Production төшерелгән клип белән бәйледер дип уйлыйм. Без менә шушы бергәләп эшләгән зур эшне тамашачыга күрсәтергә әзербез. Һәм инде Алла бер сау теләсә, шушы зур эшебез тамашачы җылы кабул итер дип өметләнеп калабыз. Бик зур рәхмәт, Эльмира, без дә өметләрен акланыр дип уйлыйбыз. Хәзер дәвам итеп сүзне татар җыры фестиваленең лауреаты, популяр автор башкаручы Фирдус Тимаевка бирәсе килә. Фирдус, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле коллегалар. Монда минем укырга кагазым юк. Мине чакырга да җиңгән алмаганнар ахырда. Рәхмәт чакырганы өчен. Татар җыры проекты ул Татарстанда бердән-бер шундый югары дәрәҗәдәге проект. Андай проект Татарстанда битен юк. Мин теге куштанланып утырмыйм. Мин инде күп проектларга чакырганнары бар. Мин инде гел отказ биреп киләм. Чөнки ул гади концерт кебек. Менә беренче тапкыр Алтын барыс премиясе лауреаты алганнан соң әйттеләр дә инде катнашасың дип. Иң беренче шалтыраттым әнигә, туганнарга, дусларга, телевизорларыгызны кабызыгыз дип. Һәм иң беренче мин бүгенге көндә дә онытмыйм, әниемә 4,5 билет сатып алып, әниемне утырткан идем. Юк, бул яшьлек батырым түгел, һәм минем әни шунда чәчәк белән киткән иде. 30 ел дояркада сез согышы булып эшләгән хатынга сезне күз алдыгызга китерегез. Аның ул нинди кичерешләр кичергәндер. Нинди татар җырында җырлыйм. Әни миңа карый, мин әнигә карыйм. Менә ничектер аңлатып бетереп булмый хисне. Аннан концертта чыкканда да сезнең каршыгызда җырлады Алтын барыс премиясе лауреаты дип, аннары икенче тапкыр, аннары өченче, аннары бишенче тапкыр Алтын барыс премиясе лауреаты дигән сүз. Ничектер халык алдында дәрәҗәне күтәрә. Бәлкем бу минем өчен генәдер. Шушы татар җырында катнашканнан соң андагы туган эмоциялар, ул аны әйтеп бетергесез. Аннан тагын бер нәрсәсе, Шемина татар җырында анда техник яктан да бай. Мин әйтмәсем, анда Америка, Россия безгә алар белән узышы гомумән кирәк түгел. Нигә хәзер инде ул шул андагы оештырган техник яктагы приборлар, алар барысы да шул Америкадан кайткан приборлар. Бәлкем нәрсәләр җитеп бетмидер, бу безгә кирәк түгел. Һәм ул проект киң. Анда моңлы җырчы да җырлый, автор башкаручы да җырлый, анда яшьләрчә дә стилендә җырлыйлар, анда джаз стилендә җырлыйлар. Безнең татар иҗат дөньясы ул киң булырга тиеш. Бер кесәгә генә кертергә тиеш түгел. Без аны. Мин шулай дип уйлыйм. Менә шул ягы белән дә шулай, аннан ел сайын, елдан ел нидер нәрсәсе беләндер татар җыры проекты кызыктыра.
нәрсәсе беләндер барыбер күңелгә килә һәм ул проект истә кала. Шуңа күрә оештыручы кешеләргә Алла ярдәм бирсен. Аны монда сөйләп отыру бер, андагы 25-30 артист белән эшләү, алар бит һәрберсенең үзенең характеры, һәрберсенең килергә кирәк, һәрберебез үзебезчә звезда, һәрберебезнең вакыты кирәк репетициягә. Шуңа күрә һәрберсенә яраклашырга кирәк. Кемгәдер бу кием ошамый, дизайнерга бик авыр бигрәк тә былтыр минем белән Алия ике кибеттә йөрде дә, мен Алия бар син кайт. Алина син кайт. Мен бит үземне кием бар, костюм чалбарны дидем дә, шулай торып та шунда тунда калдык та бар үземне костюм. Менә кемгәдер бу костюм килешә, кемгәдер юк. Шуңа күрә кемдер килешә, кемдер юк. Бу чыннан да бик авыр процесс артистлар белән эшләү. Аннан техник яктан да килгәндә барыбер куркыта, 1000 тамашачы утыра, каядыр ут эшләмәскә мөмкин, каядыр экран эшләмәскә мөмкин. Анда бит бик зур нерв керес. Шуңа күрә оештыручыларга Алла ярдәм бирсен. Бу проект Гөлназ Сафарова тарихка керде һәм бездән соң да киләчәк буын шушын дәвам итсен. Бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Быел инде мен җырлыйм 2 җыр дип ишеттем әле мин. Алла тудырындан соң. Серләрне ачып бетерәйек. Иң минем быел яңа җыр җырлыйм. Җырның исеме Рәхмәтле мин Раббыма дип атала. Бик җитди җыр. Алайса мин бит инде тәгитергәннәге секрет торган җырлар җырлыйм. Бу юлы җитди җырларга уйладым инде. Шушы җырны сайладылар. Әйдә икенче җырың сер булып калсын. Шушы урында хөрмәтле коллегалар, әйдәгез сезнең сорауларыгызны без тыңларга әзербез. Рәхим итегез, микрофон кызлар. Менә бу якта сораулар бар, микрофонны исәгез. Казан газетасының Садыкова. Менә интернет челтәрләрендә Салават белән Венгрия катнашында видео ажиотаж тудырды. Сезне үзегез ничек уйлыйсыз? Сез үзегез кем яклы? Әлеге ярышта кем җиңеп чыгар? Хакында җырларны кыскаштырып. Рәхмәт. Диләмәтне сезгә дә миндә сорап. Добрый день. Я так думаю, что это совершенно разноплановые певцы, это совершенно разноплановые, на разной аудитории работающие. Салцак и Жетеметр наши татарские страны. А Венгрия, Радик Юлешкин, это популярный певец сегодня, он артист, очень хорошо умеет работать. У него очень мощная пиар-команда, и их никогда нельзя сравнивать, мне кажется. Потому что они работают на разноплановую аудиторию, поют совершенно разноплановые песни. Может быть, кто-то смотрит, что между ними какие-то там есть непонятки, мне кажется, все предельно ясно. Каждый артист имеет свое место. То, что есть сегодня интрига между ними, это добавляет только дополнительный интерес к татарской эстраде, нашему фестивалю «Татар-Жыры». Вам же надо о чем-то писать. Рахмет. Тагын сорау. Тыңлайбыз. Чем вам интересен фестиваль? Ну, наверное, мне не как режиссеру прежде всего интересен фестиваль, а как человек, который живет и творит в Казани, работает много лет. И не будучи режиссером «Татар-Жыры», я в любом случае всегда с интересом слежу за тем, как развиваются события, кто выходит в финал, кто представляет татарскую песню у нас на эстраде, потому что нужно быть в курсе всего, делая различные проекты. Мне интересен этот проект, потому что это новые знакомства, это новые эмоции, это новые впечатления, новый опыт, новые артисты,
Конечно, 60% артистов, кто принимает участие в фестивале, мы с ними, слава богу, давно уже знакомы и сотрудничаем, но есть новые видения, есть очень интересная команда. Я, наверное, не открою большой тайны, если скажу, что закончится фестиваль Алаберса Татар-Жюри 2018, начнется сразу. 16 декабря закончится этот год, этот фестиваль 18 по номеру, начнется подготовка нового фестиваля. То есть, на мой взгляд, эта команда отличается, команда Барс Медиа отличается тем, что они не ждут следующего ноября, чтобы начать подготовку. Подготовка начинается сразу. И это очень сильно отличает этот фестиваль от всех других проектов на территории нашей республики. И этим самым системностью он интересен мне как режиссеру. То, что работает огромная команда, в которой каждому есть свое место. Тем не менее, каждый занимается своим, но еженедельно мы встречаемся, обсуждаем новые идеи, приходим к каким-то моментам, которые мы отрицаем. Но итогом всего этого 16 декабря должен быть хороший финал, хорошее красочное шоу, которое должно всем запомниться, и люди должны идти в этом году с желанием на следующий день пойти и купить билет на Татар-Жюри 2018. Ахмед, спасибо. Здравствуйте. Телеканал Татарстан, Россия, Татарстан, ГТРК. Расскажите, пожалуйста, вкратце о фестивале, сколько будет номинаций, критерий для победителей, сколько участников, кто в жюри, какие звезды приедут, сколько зрителей на площадке, сколько планируется в сети, что новенького в этом году, как будет обыгрываться 17-летие конкурса, костюмы, декорации. Спасибо. Столько вопросов сразу. Ну, давайте по-русски скажем. В этом году так быстро летит время, уже 18-й фестиваль в этом году. Действительно. И если образно сказать, точнее сказать, да, что такое Татар-Жюри? Татар-Жюри — это прежде всего самые популярные песни года. Во главу угла — это песни. Потому что и мы всегда стараемся, чтобы на фестивале Татар-Жюри, вот даже Фирдус правильно заметил, присутствуют разноплановые певцы. Это и с классическим голосом, это и танцевальные молодежные проекты, даже рэп у нас присутствовал. Мы стараемся охватить эстраду полностью. Номинаций в этом году 25, количество певцов, значит, тоже 25. Кто там выступает, вы увидите, кто будет лауреатом, вы увидите. Именно 16 декабря как бы 3 лауреата и 1 номинант, пока еще из нас да. Сколько лет прошло, фестиваль отличается, главный режиссер тоже правильно сказал, системностью. Мы стараемся подходить к этому фестивалю очень системно. Почему? Потому что мы живем на сегодняшний день в республике, где главенствует основа рыночной экономики. И за 18 лет, за 20 лет наша компания смогла создать условия для развития эстрадного бизнеса. Сегодня, если вы назовете хоть одно направление в области культуры, которое работает на самоокупаемости, я скажу, что это неправда. Единственная эстрада татарская, которая сама по себе развивается и работает на основе самоокупаемости. Это авторы, это певцы, это художественные руководители, это команда, которая работает на артиста. И мы смогли создать условия для того, чтобы этот рынок развивался. Это и радио, и телевидение, и продюсерская компания, и концертный отдел. На какой вопрос еще не ответил?
Сколько зрителей планируется? Зрителей мы планируем, как обычно, аншлаг. 1100 мест. Пирамида вмещает больше пока зала, приспособленного к эстрадным делам, к итоговому концерту на уровне Татар-Жира в Казани не присутствует. Я надеюсь, в ближайшие 3-4 года такой зал появится в Казани. Он будет не меньше 2500–3000. В интернете, да, будет транслироваться? Трансляция будет в канале Татмос ТВ. Да, последние 3 года Татмос ТВ, телеканал Татмос ТВ в полном объеме транслирует фестиваль, сам фестиваль, закулисную жизнь фестиваля. Также на нашем сайте ТНТВ онлайн с разных уголков мира можно будет посмотреть фестиваль. Повторюсь, что 1,5 миллиона зрителей – это наша потенциальная аудитория была. В прошлом году у нас были вот такие данные. Я чуть-чуть оговорился, и я извиняюсь, Ришат еще не лауреат, он только номинирован. Он лауреатом станет Аллаберса 16 декабря. По поводу Ришата я хочу сказать, там очень много разговоров ходило, да, почему талантливый такой певец не попадает, не выступает на вашем фестивале. Мы с первого дня, как Ришат появился на эстраде, пригласили его. Конечно, мы работали через его генерального продюсера Рифата. К сожалению, не смогли общий язык найти по каким-то причинам. Я могу сказать одно. Есть хорошие традиции у нас в республике. Поезд Татарстан каждый день из вокзала нашего Казанского уходит в сторону Москвы. Под гимн Цариха Сайдашева, гимн Красной Армии. Татар-Жира – это тоже самый такой же локомотив. Кому посчастливилось получить билет на этот фестиваль, может прийти, сесть на купейный вагон и помчаться до места назначения. Я не говорю об этом, потому что мы очень крутые, а потому что это действительно так. А фестиваль Татар-Жира никого не ждет. Не из-за того, что он не ждет, а потому что время идет. А время – это самое ценное. Время никого не ждет. От того, что Ришат не выступал в течение последних 8-6 лет, от этого кому стало хорошо? Мне кажется, никто не выиграл, проиграл только зритель. И это то же самое можно сравнить, если сборная России не попадает на чемпионат мира по футболу и не играет с бразильцами, а какой опыт, какой навык он должен получать. Это то же самое. Татар-Жира – это площадка для всех. Мы всех самых популярных исполнителей, самые популярные песни стараемся, чтобы на нашем Татар-Жира присутствовали каждый год. Благодаря этому успех фестиваля Татар-Жира обеспечен. Юсур Ахмед, жауабыңыз үшін коллегалар тағын сұраулар бар ма? Қайырлы күн, есімсіз Ильгиз Шакуров біздің газеттен. Мына шылдырақ сұрау бар. ТНТВ, Татмос ТВ деп. Біздің қазір каналында көп қана концерт программаларының рекламаларын көреміз. Һәм шул рәттән Татар-Жира фестивалендә һәм инде бәлки әлеге фестивальнең туры конкуренты үзгәрешчелеген дә наша шул майдан сез комментарийларыгызны ишетәсе килә иде. Рәхмәт. Много действительно разговоров ходит про этот фестиваль «Узгорождение на ветер перемен». Я считаю, прекрасный проект. Я вообще эту тему даже не хочу обсуждать. Я объясню почему. Потому что как может быть такой проект плохим, где бюджет 80 миллионов? Рахмет. Тағын сұрауларыңыз бар ма? Әйе. Татар информның сұрауы бар. Микрофон ұстағыз. Сені бұлай да ішлепсің, дейді. Менің сұрауым Алинеге. Алина, пожалуйста, бізге сөйлеп кетеді бейелер турында. Видеода шол қызықсындырады.
Костюмларны, күлмәкләрне, иң кыйммәтле күлмәк кем өчен тегелә? Нидирәк стильдә булачак, төстә? Прощайте. В этом году мы попытаемся покорить, удивить зрителя. Для каждого зрителя найдется вот на любой вкус, да, бывает, кому-то классика нравится, кому-то нравятся летящие воздушные платья нежные, то есть кому-то нравится креатив взрывной, да. Мы постарались, конечно, в пределах разумного, да, чтобы не шокировать зрителя, но удивить и покорить. Цены у нас варьируются, поэтому указывать и отвлекать зрителя, да, чтобы они не искали, сколько же стоит у этого, сколько этого. У нас вот примерный ценовой сегмент — это от 100 тысяч и до 600 тысяч, то есть цена костюма. Туда входит и образ, и макияж, и прически, и все детали. Поэтому это не дешевое удовольствие, но мы постарались вот украсить, да, артиста. Поэтому, да, держать уровень, во-первых, нашего мероприятия, нашего фестиваля. Вот такие цены. Самый красивый костюм, да, вот постоянно спрашивают тоже, как для меня как бы каждый артист — это любимый, и мне Гульнас говорит про меня. Ну, Гульнас моя любимая, правда, на самом деле. Для меня это тоже артист, ведущая, с ней всегда комфортно, удобно работать, не капризная. Пусть будет она для меня. А кто капризный из артистов? Айваз, да, пусть будет Айваз. Я готов на себя брать эту ответственность, да. Если у нас Гульнас ангел, я буду немного дьяволом. Да, потому что каждый год он щепетильно относится к каждой своей детальке, пусть будет Айваз. И Фирдус, да, еще? А слово «капризные», наверное, неуместно. Это творческие люди. Да, просто нужно уметь находить общий язык, особый подход. Раз уж у нас есть билеты на этот вагон фирменные, мы хотим с удобством ехать на этом поезде. Пригласительные билеты, пригласительные. Мне надо костюм телевизор, пожалуйста. 5 жылға бір костюм тіккеніңіз жоқ. Yok, sana bir tane aytgan, iki kun yurgan kiyibittasini aytgan, sen o'zimnikini kiyib yurgansan. Shunga ko'ra davom etamiz sıralarni. Татмусто телеканалынан Дамир, менен баратында сұрау бар, сұрау туды. Татар эстрадасында білгеніңізше жыршылар көп. Сіздің мына пікіріңізді Русия айтермен, мында бик көп журналистлар татар тілін білмейді. Что касается большого количества артистов, на сегодняшний день это так. Это, с одной стороны, это очень хорошо, потому что у зрителя есть выбор, в каком направлении слушать, кого слушать. Но есть и вторая сторона медали, то это касается качества исполнителей. Что касается качества исполнителей, то действительно над этим еще нужно работать. Поэтому в этом вопросе есть и хорошая сторона, и плохая сторона. Но тем не менее мы, что касается нашей компании, мы стараемся улучшать качество. И я думаю, что в ближайшее время исполнители, и сейчас мы уже видим тенденцию на улучшение качества аранжировок, музыки, стихов. Как от радиостанции я могу это сказать. Спасибо. Можно добавить, народ сегодня обмануть невозможно, потому что народ сам покупает, зритель сам покупает билеты, тем самым определяет, кто популярен, кто нет. Является локомотивом для артиста, для эстрады в целом. Вот вчера или сегодня, когда Татармала было, вчера Татармала. Я очень хорошо отношусь к этому фестивалю, потому что он раскрывает молодые классические татарские голоса, да? Но билеты на этот фестиваль 300 рублей. Вы только вдумайтесь, что такое 300 рублей и какие гонорары можно заплатить авторам за песни, исполнителям, вообще для организации, какой бюджет можно сформировать. Поэтому уровень фестиваля определяется бюджетом.
И, безусловно, этот бюджет должен отражаться на качестве фестиваля. И сам зритель должен на этот фестиваль билеты покупать. Тем самым он является локомотивом для движения песенного и эстрадного искусства. Потому что авторам нужно созидать, аранжировщикам нужно работать, клипы надо снимать, радиостанции должны работать, телевизионные каналы должны хороший материал у себя показывать. А эстрадные певцы должны сами себя кормить свой творческий состав и заполнять аншлагами зала. Рахмет. Сұраулар бар ма? Добрый день. Газета «Бизнес онлайн». Все-таки, раз уж был упомянут фестиваль «Узгари Жиле», я бы хотела спросить, в предстоящую пятницу на фестивале в качестве ведущих будут Гульназ и Айваз. Возможно ли это как-то прокомментировать? К нам месяц назад поступила просьба со стороны организатора фестиваля пустить наших самых лучших ведущих, которые присутствуют сегодня на татарской эстраде, это Айваз Садаров и Гульназ Сафарова. Мы были не то что удивлены, нам стало даже радостно, что наших ведущих так высоко оценивают, и мы с удовольствием согласились, чтобы они там выступили, показали, посмотрели, внутри почувствовали этот фестиваль. И надеюсь, они все ожидания оправдают организаторов. Действительно, я чуть-чуть дополню. Это фестивали разного формата, совершенно разные, не похожи друг на друга. И нам за честь вести и вот такой фестиваль другого формата, попробовать себя в чем-то другом, преподнести зрителю в другом контексте. И тем самым мы надеемся тоже, что все пройдет хорошо на Берсам. Юзар рахмат, хөрмәтле коллегалар, без инде бер сәгатькә якын аралашабыз икән. Тагын сорауларыгыз бармы? Әйе. İskender. Бикбатурға айтып, көзге көз қарашып тұрайық, біз Гүлназ белән. Искәндәр килеп чыкты бит анда, роликта. Анда бит әйтелми, Искәндәр алып барачак дигән сүз юк. Сез моны үзегез уйлап чыгарып бетергәнсезме? Сез моны җиткерәсез безгә. Эләктеңме, Гүлназ? Юк, тәмле көрәштә дә без әйтмәдек. Искәндәр Хайруллин һәм Гүлназ Сәфәрова Татар җыры фестивален күп еллар алып баручылар булдылар дип әйтелде анда, әйме? Роликларда сизгән булсагыз, игътибар иткән булсагыз, алар шундый риторик роликлар. Мы ничего не говорим в этих роликах, мы просто показываем, они общаются. Там каждый, например, там у нас снимался Фирдус Тимаев, снимался Салават Фатхуддинов. Они ни о чем не говорят четко. Они кидают мысль, а человек уже сам размышляет, сам үзе уйлап бетерә дип әйтик. Менә сез Искәндәрне уйлап бетергәнсез. Салаватта кемдер конфликт уйлап бетергән, тагын кемдер нәрсәдер. Шуңа күрә менә 16 декабрь көнне чыннан да дөрестән нәрсә буласын, ничек буласын, сез инде килеп карап, аннан соң уже безнең версияны күрә алырсыз, ишетә алырсыз. Ләкин Гөлназны якыннан белеп шуны әйтәләр, ике егет арасында бердән-бер королева булу, менә калса аңа бик тә килешә һәм ошый. Шуңа күрә менә калса, әлеге картина булган очракта Гөлназны бик матур теге бриллиантны кысаларга алалар бит, бик матур кысаларга алыначак менә калса. Анар бер әйберлеген әйтәм, пока уем суалмаган. Монда татар җырына тагын бер әйбәт әйбере бар минем өчен инде. Мин үзем Нурлаттан булгач, Самара безнең граница битендә, хәзер бәйрәмнәрнең кадәре юк. Яңа ел хәзер ничектер кызык түгел, 8 март кызык түгел. Элекке вакытта яңа елга әзерләнә идек. Исегездә булса, яңа ел авылга барай, карнаваллар, шундый дигән нәрсәләр киткән кебек итә. Менә бүгенге көндә минем өчен менә бу татар җырына Рәйсәдән генә түгел,
сетиллерден де татарлар кайталар сагынып, Рәсәйнең зур шәһәрләреннән кайталар сагынып, километр үтәләр, Якутиялардан кайталар. Һәм ул бер зур карнавал кебек үтә. Менә шунысын да әйтергә кирәк. Минем уем буенча, әле киләчәктә моны бер зур карнавалга әйләндерергә дә кирәктер. Миңа әйтсә. Менә шунысы белән дә аерылып тора әле. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы инде, җәмәгать? Творческое объединение Imagine Focus, Ильсур. Я хотел бы задать вопрос главному редактору Татарского радио. В последнее время Татарское радио выпускает довольно такой резонансный контент с долей иронии, сатиры. Скажите, насколько это оправдано? Беләсезме, мин русча яңгыраган булса да, сорау татарча җавап бирәмен. Конкрет хәтта исемнәр белән сөйләшсәк була, безнең менә соңгы арада иң күп комментарийлар җыйган һәм төрле комментарийлар җыйган видео ул Хәмдүнә Тимергалиеваның шәхси блогы. Шуны әйтәсе килә, шундый фикергә килдек без, әйеме? Әлеге комментарийларны халык фикерен ишеткәннән соң халыкка ярыйм дип түгел конкрет үзеңә максат куйсаң бик авыр икән ул. Чөнки әгәр дә нәрсәдер эшләмәсәң, ниндидер бер резонанс кузгата торган продукт чыгармасаң, без артта калган диләр бөтен кеше. Бернинди яңалык юк диләр. Ә инде бераз гына батырчылык итеп яңалык чыгарам дисәң, сез бигрәк инде артыгын кыласыз, анда әйбер сезгә килешми. Монда тамашачыдан халыктан шуны гына сорыйсы килә. Монда дөрес җавап нинди соң? Безгә тик утырыргамы? Яисә чыннан да замана белән бергә атлап, яңа алымнар белән, гомумән бәлки әле безгә, безнең юнәлешкә, безнең эстрадага, безнең менә медиа, контент өчен яңа әйберләр чыгарыргамы? Журнал әйтәсе килә, без Алматыда дәвам итәчәкбез. Эксперимент күпмедер вакыт узганнан соң, хәтта тискәре фикер җибәргән, китергән тамашачылар да, алар миңа калса фикерләр үзгәртәчәкләр. Чөнки әгәр дә син алдан ук экспериментлар ясамасаң, халык синең турында фикерен үзгәртмәячәк һәм алга үсеш булмаячак. Кемдер аны ясарга тиеш, кемдер бәлки иң беренче булган кеше, иң беренче булган организация, бәлки башта халык тарафыннан тискәре комментарийлар белән атылыр да, ләкин шушы беренче исемен йөртәчәк барбыр. Шуңа күрә без экспериментлардан курыкмыйбыз һәм алга таба да әзербез шундый күңелле әйберләр эшләргә. Рәхмәт, һәм Гөлназ Сафаровага бер сорауга яңгыр сәлам. Мин каршы түгел. Рәхмәт. Гөлназ, яшь җырчылар, яшь артистлар турында сүз чыкты. Ул инде бүген әмма яшь алып баручылар турында сөйләшкәндә, яшь алып баручылар арасында ниндиләрне сез билгеләп үтер идегез? Талантлы. Кызык име, игътибар иттегезме? Миңа сорауны русча бирделәр, Гөлназга татарча бирәләр дигән. Татар күлмәге киеп килгәч, шунда ук татарча бирәләр. Яшь алып баручыларга килгәндә, ничектер мин яшь алып баручыларны кайдан карарга икән соң аларны. Чөнки мин төрле концертларда, төрле араларда шул үзебезнең буынны күрәм, миннән олыраклар, зурраклар һәм минем белән бер яшьлекләр. Яшьләрне миннән яшьлекләрнең әле сәхнәгә чыкканы минем нишләптер күргәнем юк ниндидер чараларда. Мин шунысын әйтә алам, талантлы үсүче яшьләр бар. Каян чыгып әйтәм, мин алар белән үзем эшлим. Хәтта безнең һәр елны традиция буенча Барсмедиа продюсерлык үзәге балалы солянка дигән проект тәкъдим итә. Мин әлеге проектның җитәкчесе һәм без игътибар иткән булсак, анда бер зур алып баручыны куябыз, бер егетне һәм янына балалар җыябыз. Монда төрле яшьлек, монда 5 яшьлекләр дә бар. Монда бар 10-12, узган елны 2 кыз алып бардыларга 15 яшь иде. Менә алар арасында талантлылар бар, Чулпан исемле кыз, Илүзә исемле кыз, һәм алар Алла берсә, шушы безнең канатыбыз астында, безнең тәҗрибәбезне дип әйтик алып, безнең концертларыбызда алар белән катнашып, бер 3 елдан үсеп җитәрләр. Бик зур рәхмәт. Гөлназ Сафарова. 15. Башкаларга хуҗу. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, әйдәгез йомгаклык, соңгы сорауларны тыңлыйк та. Бармы сораулар? Кайтык. Нурлатка автобус китә хәзер. Әйдәгез.
Мына сіз Лилия татар жерінің пиар бөлігі жетекшісі боларағамы, сіз татар эстрадасыны бірнеше елда ничек күрәсез? Ул динамик үзгәрештә булачакмы, яки стабильный шулай барачакмы? Бу дөресен әйткәндә миңа гына адресланып торган сорау түгел инде. Монда бик күп факторлар үз йогынтысын кертәчәк әле. Ләкин менә соңгы елларда күзәткәнегезчә, эстрада төрлеләнә бара, эстрада үсә бара һәм бу үсешне заман үзе таләп итә, тамашачы үзе таләп итә. Һәрхәлдә без бик нык өметләнәбез. Видео контентта күпкә сыйфатлырак булыр дип, аудио контентта гомумән без бу өлкәдә эшлибез, көн сайын эшлибез. Бу өлкә гомумән мәгариф өлкәсе күп. Менә мәгариф өлкәсендә дә укытучы көн сайын килеп укытмасаймы, ел азагында гына килеп ога-еге алып булмый. Миңа калса эстрада җыр өлкәсе һәм видео контент өлкәсендә шундый. Анда көн сайын күпмедер эш башкарылырга тиеш, яңа идеялар туарга тиеш, алар чынга ашырылырга тиеш. Һәм шуннан соң әлбәттә ниндидер нәтиҗә турында сүз барырга мөмкин. Булай җыр сәнгатен үзеннән үсәр, үзгәрер дип көтү мәгънәсез. Бу өлкәдә эшләргә кирәк. Оештыручыларның бәлки. Если можно, я добавлю. Татарская эстрада, как любая эстрада мировая, она будет, безусловно, только развиваться, она будет двигаться вперед. Это мировая тенденция. Ни одно направление не должно стоять на месте. 16 октября у нас Рустам Нургалиевич был. Мы как раз затрагивали темы развития татарского эстрадного бизнеса, как создать условия для того, чтобы он развивалось. И сейчас вырабатываем механизмы для того, чтобы татарскую эстраду дать новый толчок. Но я убежден, если даже вот сравнить, за 18 лет мы начинали первый свой концерт татар, театр Камал, да, что это было и что вы увидите 16 декабря в этом году. Это земля и небо. Соответственно, мир меняется, время идет. Я благодарю свою команду, компанию, да, и привлекаемых людей, которых мы ежегодно привлекаем, и, безусловно, артистов, которые участвуют на татар-жирах. Успех любого концерта – это артисты и зрители. Спасибо большое. Рәхмәт. Соңгы сорауны тыңлыйк та әйтәгез, шуның белән инде йомгаклыйк. Мен карап торам, монда Эльмирова сорау бирмиләр, беренче тапкыр катнашып пресс-конференцияда. Аның Эльмира, синең иҗатыңда Барс Медиа зур роль башкарганын аңлыйбыз. Менә син үзең фикер әйтәләр. Әлбәттә, бик зур роль башкара. Инде беренче адымнар Барс Медиа гына миңа булышты. Шушы сәхнәгә ясарга мин бик рәхмәтлемен Барс Медиа компаниясына, барлык анда эшләүчеләренә. Һәм инде бик горурланам Барс Медиада эшләгәнемә. Алар белән элемтәдә торганыма. Я вам открою небольшой секрет. Вот Ришат Тухватуллин в этом году действительно первый раз. У него очень сильные песни. Мы специальные задние оформления подготовили для Ришата. Я думаю, ему очень понравится, мы, безусловно, зрителям очень понравится. Мы и зрители с наслаждением, с удовольствием посмотрят его выступление. Я думаю, это будет не первый и не последний раз в его творческой карьере. Әйе, рәхмәт итегез. Ришат белән бер кеше дә безнең бүгенге көндә минем номинат дип әйткән сүзем лауреатом становится тогда, когда он получает золотого барса и диплом соответствующий. Он пока еще только номинат. А сравнивать Ришата с Талаватом, да, с Филюсом Кагировым, это совершенно разноплановые певцы. У каждого своя отличительная черта,
своя харизма, свой голос, свое видение эстрадного пения. Поэтому ни в коем случае нельзя говорить, что он в какой-то номинации соревнуется. Безусловно, мы в течение ел бойында біз әрбір номинацияға қараймыз кандидаттар претенденты. Все секреты вам открыть? Ришат, пусть останется загадкой. Мен айтамын, мен өзім де білмеймін, нендей номинат екенін. Шынау еткенде білмеймін. Біздің концепция біраз басқа шығар. Мен татар жырында бірінші тапқыр ғұман нешек қанын сахна ортасында нешек ол ғұман живой нешек ұзғанын мен білмеймін. Все будет живое 100%. Но мында сөйлеу бойынша шын айтылам, бик күшлі команда десеңдер. Сөйлеу бойынша ғана нәтижесі. Һәм өзіме де бик қызық нәрсе болар мекен. Сіз решетка адресін айтыңыз қоя бар ма? Филармонияға барып отырмыз. Конкурентлар бар ма? Кімдер болар екен? Міне өзің кім деп санайсың? Жыршы конкурент болмаса ал бірінші де жыршы боламын. Әлбәттә, менің конкурентларым Аллаға шүкір бар деймін, шулай деймін. Но то еще чтобы қарайсың. Менә шуның хәлдә, Фирдус Тимаев әлбәттә конкурент түгел менә. Элвин Грей, бездә татарлар чиктиләр, Элвин Грей диләр. Һәм Гүзәл Уразова, Данир Сабиров. Менә без бүгенге көндә әлбәттә без дуслар алар. Барсы белән дә мин якын элемтәдә, һәр вакытта да. Но шулай да соперничество дигән булырга тиеш. Любой эштә, спортта да, шушы даже татар җырына гына тиң булмагандай проектта да үзенең конкуренциясе бар. Әлбәттә үзгәреш килеп чыккан. Әлбәттә булмаса татар җыры бәлки мондый дәрәҗәгә менмәс иде. Һәм минем конкурентларым бар, мин аларга шатмын. Һәм аларга карап мин дә ниндидер үсешкә, гомумән развитиедә диясем. Bu məsələ şişildi. Murat Mövlütüş məxsus özü çağırıb bu xəlini administratorlar белән төрле бәхәс килеп чыга, то mesela дөрес аңламагыз, то без дөрес аңламыйбыз, яки безне дөрес аңламыйлар. Һәм шушы проблемалар тумасы өчен Murat Mövlütüşләрбез күзгә күз карап, бүтән моментларны сөйләшеп, һәм Алла бирсә, Худай насыйп итсә, киләчәктә дә шушылай итеп бер-беребезне хөрмәт итеп, мин иң яраткан сыйфат кешедә кешене хөрмәт иткән. Һәм инде шушы сыйфатлар әлбәттә булса, без киләчәктә бергә булырбыз дип ышанасы килә. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез шушы урында инде йомгаклыйк. Сораулар булса әле фестивальнең матбугат вәкилләренә сез аларны бирә аласыз. Шушы көннәрдә аккредитация ясарбыз, хөрмәтле коллегалар, фестивальнең үзенә. Бик зур рәхмәт әлеге очрашу өчен, бик зур рәхмәт сорауларыгыз өчен, игътибарыгыз өчен. Һәм шулай ук бик зур рәхмәт хөрмәтле спикерлар, тыгыз графигыбызда вакыт табып, әлеге очрашуга килгәнегез өчен. Рәхмәт барыгызга да. Мурат Мөмис, сезнең сүзегез. Бик зур рәхмәт чынлапта. А мы к 16 часам едем на очередное совещание по подготовке татар җыры 18. Рәхмәт барыгызга. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.